أما الموضوع الذي نحن بصدد الكلام عنه فهو عن إقبال شهر رمضان. أما بugünkü сөйләшәсе торган сүз, без шушы сүз өчен җыелыштык, ул инде Рамазан аен каршы алу. Ва кама تعلمون һәм сез ничек беләсез, أنه قد بقي على دخول هذا الشهر المبارك أيام معدودة. Ничек сез хәзер беләсез, шушы бәрәкәтле айга керүгә берничә көн генә калды. ثم يطل بخيراته العميمة وأفضاله الكريمة وبركاته المتوالية. Аннан соң бу ай кергәч, ана бик күп бөтен тармакларга да хәйрлекләр ачыла. Яни шушы ай кергәч, күп хәйрлекләргә юллар ачыла. Һәм бик тә күп хәйрлекләр китерә торган фазилатлы эшләр ачыла. Һәм бер туктаусыз бәрәкәтле көннәр башлана. Бәрәкәтле хәйрләр ачыла. Шунда да бәрәкәтле. Нәрсә ул бәрәкәтлек? Нәрсә ул бәрәкәт? Күп хәйрлек. Бәрәкәт ул күп хәйрлек. Әз гамәл булса да, әз әйбер булса да, ләкин ана шугалы күп хәйрлек чыга. Бәрәкәт дип атала. Шуннап та менә Рамазан ае ул бер ай. Шәбит бер ай. Ошо бер ай эчендә кеше үзенә җәннәт хасил итә ала. Үзен җәһәннәмнән коткара ала. Яни ул еллар буе яшәп тә мондый хәйрлеккә ирешә алмый. Шуңа тагы бер күрсәтмә, бер төн бар, Кадр кичәсе. Кемдә кем шул Кадр кичәсенә эләгә икән, хайр мин әлфи шәһр дип алып әйтә. 1000 айдан да хәерле. 1000 ай ул күпме? Ел 80 ел, менә 82-83 ел. Менә бер төннең аннан да яхшырак. Бәрәкәтме юкмы? Бик зур бәрәкәт. Бәләкәй бер төн, ничә сәгать аны, ничә сәгать бит ул? Ничә генә сәгать? Аның әҗр савабы, хәерлеге 80 елдан да артык аның хәерлеге. Әйтә шейх, фашахру Рамадан кад акбал. Һәм Рамазан ае менә инде килде менә. Ва икбалуху ладал муслимин лаху шаън азим. Һәм мусламаннарда ошо Рамазан аен кабул итү бу бик зур әйбер, бик зур әйбер. Аңа җавап итеп карау кирәк. Аңа зур әйбер итеп карау кирәк. Ва вакун кабирун фи нуфусихим. Һәм мусламаннарның йөрәкләрендә бу зур вакыйга. Ләннәһум яташаввафуна маҗиъаху. Чөнки мусламаннар Рамазан аена ашкыналар. Аның килүен көтеп алалар. Ва таталлауна иля кудумихи. Ашкынып көтеп торалар аның килүен. Ва табашаруна инда дунувихи. Һәм Рамазан аена якынлашканда алар шатланалар һәм бер-берсен шатландыралар. Әйтәләр, менә Рамазан аена 2 атна калды. Менә Рамазан аена 1 атна калды. Менә иртәгә берсенкә Рамазан ае. Шатландыралармы? Шатландыра. Хәтта йөрәкләр ничектер җанланып китә. Менә ышам дип кенә тора, шулай бит. Ва яфрахун бихи. Һәм шатланалар Рамазан аена, аның килүенә. إذا دخل فرحا عظيما لما يعلمونه عن هذا الموسم العظيم المبارك من الخيرات العظيمة. شايترب شوشة بركاتlı زور ayның زور hayırlı эшләрен белгәч, мусламаннар беләләр бит инде, аларның йөрәкләренә шатлык керә. Менә шушы хәйрлекләр ирешәсебез килә, ирешсәк иде дип өметләнәләр, шулай бит. Һәм ирешкәч, тагы инде зур шатлык белән шатланалар. والخصائص الجليلة التي تميز بها هذا الشهر ويختص بها من بين سائر الشهور. Şaytır Müslümanlar bu ayının ayrım xas sıfatların bilgəş, başqa aylardan nindi faziletləri bilan, xeyirlikləri bilan ayrılğaşını bilgəş, əlbəttə ul ayının kilüvün alar bik dililər, aşqanalar, həm ul ayğa erişkəş bik qatı şatlanalar. ومن أكرمه الله وفسغ في أجله. Һәм агар да Аллаһ Тәгалә берсенә шуны ниъмат бирсә, шундый ниъмат белән ниъматландырса, ул бу айга керә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әҗәлен үзми, шу айга кирергә мөмкинчелек бирә. Зур ниъмат. Үзебезне үлемне без үзебез билгеләмибез бит. Хәтта син бик каты теләсәң дә Рамазан аена керәм дип, керәсем килә дип билгеләп куйсаң да, планнар ясап куйсаң да, ләкин бит соңгы сүз Аллаһ Тәгаләдән. Ничек тели, агар Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, бу Аллаһның рәхмәте белән сине Рамазан кертте икән, бу сиңа карта зур ниъмат. Бу ниъматны инде куллан син.
Зур фурсат бу. ومد في عمره ليصل ويبلغ هذا الشهر الكريم فهذا منة عظيمة على العبد ليشارك أهل الإسلام في قطف جنى هذا الموسم العظيم. Шайттырып, ағар да Аллах Тәала аны ғұмырын ұзынайта екен, хатта шушы көп хайырлыкка ирешә торган, айга ирешә екен, барып җитә екен, белеп торсын, бу бит зур ниъмәт, бу зур Аллаһтан булган зур ниъмәт. Хатта башка мусламаннар белән бергә шушы зур айдан, зур ниъмәттән күп файдалар алу өченгә. Күп файдалар, ягъни мусламаннар бит шушы айда тарайх намазда укыйлар, алар мәҗлесләрдә авыз ачтыралар, алар ураза тоталар, алар Кур'ан укыйлар, алар күп дуга кылар бер-берсенә. Менә мусламаннар белән бергә шуттырып гыйбадат кылырга дип Аллаһ Тәаланың тормышын узынайта. Һәм бу зур ниъмәт түгелме? Әлбәттә, уйлаган кешегә, белгән кешегә, фикерләгән кешегә әлбәттә монда зур ниъмәткә ирешү була шушы инде. Амында шәх укып тора, ал-мубарак ал-маусим таа ва иман ва тақарруб иля ар-рахман. Шайттырып кеше шушы зур айга ирешеп, мусламаннар белән бергә Аллаһка буйсыналар һәм зур иманга ирешәләр һәм ар-рахманга, Аллаһ Тәаләгә якынаялар. Шушындай изгелекләр белән Аллаһ Тәаләгә якынаялар. وقد جاء في سنة صحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم هم نشك درس صحيح سنة تاكلة درس حديث تاكلة شنطة بينبربه صلى الله عليه وسلم كان يبشر أصحابه بقدوم هذا الشهر بينبربه صلى الله عليه وسلم بزن صحابة شاطلاندرات رغم بلغان شو أي بلان من أبو أي كرا رمضان أي كلا شاترب بينبربه صلى الله عليه وسلم شاطلاندرات رغم بلغان صحابة فقد جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول لأصحابه نشوف هاي الساكلة نشك بين بربو صلى الله عليه وسلم ايتترغم بلغان وزن صحابة لرنا قد جاءكم رمضان من السجاة بتكيل رمضان آية شهر مبارك والبكت بركة لبلغان آي افترض الله عليكم صيامه الله تعالى سجاة فارس قلده شو آيدا رمضان تطرغا كردوزمه بو inde mına delil күрсәтеп тора. Аллаһ Тәала фарыз кылды сезгә бу айны фарыз кылырга. Иншалла Аллаһ Тәала аятта әйтә бит: "Эйюхаллазин аману кутиба алейкумус сиям." Эй иман китерүче бәндәләр, сезгә язылып куйдылды ураза. Сезгә язылып куйды. Язылып куйды ничек ул? Фарыз кылынды. Ягъни һәр мусламанга ул фарыз, мәҗбүри. Әгәр дә кеше ураза тотмый икән, инде үзенә гынах ала. Аллаһ кашына гынах ала. Һәм менә бер төшереп калдырган уразасын күп каза кылса да кайтарып бетерә алмый аның. Әҗир савабын кайтарып бетерә алмый. Менә бер уразасын калдыра икән сәбәпсез, аннан соң инде акылына килеп, тәүбәләр китереп, башка изгелекләр кыла, ләкин шушы төшереп калдырган бер уразасын фарасында әҗир савабын кире кайтара алмый. Кире кайтара алмый аның. Инде ул аны төшереп җибәрде, ул аны үткәреп җибәрде. Китеп барды ул аннан, ул әҗир савабы. Бик куркыныч халат. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям дәвам итә. Туфтаху фи абаул җанна. Рамазан аенда җәннәт ишекләре ачыла. Ва туглaqu фи абаул җахим. Һәм җәһәннәм ишекләре жабыла. Ва тугаллу фи шаятин. Һәм шайтаннар бугауга утыртыла. Шайтаннарны утырта Аллаһ Тәала кая? Шылбырга. Ва фи лейлатун хайрун мин алфи шаһр. Һәм Рамазан аенда бер төн бар. Ул төн 1000 айдан да хәерлерәк. Ман хурима хайраха фақад хурим. Кемдә кем шушы төннең хәерлегеннән мәхрум калса, инде ул мәхрум кала. Бу хадисне Ахмад һәм Ан-Насаи үзенең сүннәт җинтикларында китерәләр. Бу хадисне Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра. Әйтә шейх: "Кад җаакум шаһр Рамадан." Яни шейх хәзер аңлата шушы пәйгамбәребезнең хадисен бәян кыла хәзер. Җинтикләп аңлата хәзер. Пәйгамбәрнең сүзе: "Менә сезгә инде Рамазан ае җитте. Әй инна һадиһи бишаратун ва tahni'atun lakum." Шунлыкта бу сезгә шатлык һәм бу сезгә котлау. Яни котлау дигән сүзне аңлыйбыз. Кешеләр бер-берсен котлар ни өчен? Шатлыклы хәбәр булганда, шayet. Мәсәлән, кешенең баласы туа, котлыйм сине, котлыйм дип котлыйлар, бәрәкәт укыйлар, дуга кылалар. Шулай бит
Кеше сала һәм өйгә керә, һәм кунаклар килеп аны котлый башлыйлар. Алла Тәала бәрәкәт бирсен, Алла Тәала сезгә хәйрлек бирсен бу. Күрәсезме? Менә монда да шушы. Безгә бик тә безне шатландыра торган хәерле ай килеп җитә. Һәм ул безгә бер-безгә котлау. Әйне котлау ничек? Бер-безгә дугалар кылу. Алла Тәала миңа һәм сиңа ярдәм бирсен. Шушы айны Алла Тәала теләгәнчә үткәрү, лайыклы рәвештә үткәрү, гыйбәттә үткәрү. Алла Тәала бер безне сакласын. Юк бар эшләүдән, эш эшләүләрдән, кирәкмәгән сүзләрдән. Күрәсезме? Шайтырып дуга кылу. Ничек Алла Тәала әйтә: "Кул би фадлиллахи ва рахматихи фа бизалика фалyaфраху ва хайру мимма яҗмаун." Әйт, шунлыкта Аллаһның фазилаты һәм аның рәхмәте белән шушы хәйрлеккә ирешкәнгә шатланышыгыз, шатланышыгыз. Яни бу аят әлбәттә еңә сахабаларга аларның иманга килүенә. Алар иманга килделәр, алар бер-берсенә кардәшләр булдылар. Иманга килгәнчә алар бер-берсенә сугыштылар, көрәштеләр бит. Аннары иманга килгәч, ислам кабул иткәч, алар иң якын кардәшләр булдылар. Хәтта туганнарга да андый мөнәсәбәт булмады. Ничек алар бер-берсен яраттылар? Беләсезме? Һәм әйтә, менә бу шундый дәрәҗәгә ирешүегез, бу Аллаһның фазилаты һәм аның рәхмәте. Шуның өчен шатланыгыз. Шатланыгыз Аллаһның рәхмәтенә. Менә бу аят моңа да кагыла, безгә дә кагыла. Рамазанга әгәр дә без ирешсәк, шатлан. Аллаһның рәхмәте сиңа төшкән, Аллаһның фазилаты сиңа төшкән, шатланыгыз дип әйтә Аллаһ Тәала әйтә. Һәм ул яхшырак сез нәрсә җыясыз? Мимма яҗмау. Нәрсә ул без җыябыз? Нәрсә җыябыз? Дөнья. Монда сүз бара дөнья. Һәм бу хәерлерәк. Ул хәерлерәк. Аллаһның фазилаты сиңа ирешүе, шушы хәйрлеккә ирешүең, ул хәерлерәк сез нәрсә җыеп йөрисез бу тормышта. Дөнья, һәм дөнья төзү, җыю, төзү. Субхана. Кеше төзи дә үлеп тә китә. Менә күпме кешене без күрдек, менә субхан, менә шип тыңлаптан шулай. Кеше үй төзи. Хат исемле тә беләбез аны. Үйне төзеп бетерә. Төзеп бетергән көнне өйгә кирер алдыннан үлә дә китә. Менә төзеп бетергән көнне бит ул. Менә төзеп тә бетерә, менә инде яшәргә кирәк, бетте, керәбез, яшибез дигән көнне үлә дә китә. Әлбәттә бу сүз бармый. Үй төзергә кирәк түгел. Төзү, ләкин Аллаһның фарызларын калдырма. Гыйлем ал, хәйрлектә бул, садака бир, хәйрлектә бул. Һәм шуның белән дөньяның үзеңә булган насыйбыңа да онытма. Дөньяда булган насыйбны онытма. Нәрсәгә иреште, брат? Нәрсәгә иреште? Үлә дә китә. Нәрсәгә ирешә? Бөтен кеше башына. Бетте, аның өендә башка кешеләр яши. Аңа ни файда менә? Әлбәттә балаларына колай ярар, ләкин үзенә ни файда? Әгәр дә балалар дуга кылып ятса әле бер хәл булыр иде. Субханаллах, Алла Тәала мондый хәлләрдән сакласын. Ла илаһа илляллах. Әйтә шейх: "Ва ихбару би амрин азимин тахаққаqa лакум." Шайтырып зур әйбер хакында хәбәр бирү, бу инде шушы хәйрлеккә, шушы әйбергә ирешүнегә күрсәтә. Шунда сез Рамазанга ирештегез, хәйрлеккә ирештегез. Ва хуа анна Рамадана кад джаакум. Ул инде зур әйбергә ирешү, ул сез шунлыкта Рамазанга кирдегез. Рамазан килде. Ва антум تتمتعون بالصحة والعافية وتنعمون بالأمن والإيمان والسلام والإسلام فهذا شهر رمضان قد جاءكم وهو موسم عظيم للإقبال على الله. أول أساس بيت الحمد لله صوت سلامات إسانلكتا إيمانلكتا يعني تنشلقتا إيمانلكتا иманлыкта, исәнлектә һәм ислам динендә мөселманнарсыз. Һәм сезгә килде шушы Рамазан ае. Хәтта сез Аллаһка әйләнеп кайту өчен, хәтта сез Аллаһка борылу өчен, Аллаһка гыйбәтләр белән Аллаһка бару өчен, ва лимухасабатин нафс, һәм үзеңне хисаплау өчен. Менә, монысы бик мөһим. Рамазанга кергәч, гурланып йөрү кирәк түгел. Мин Рамазанга кирдем, значит мин иманлы, значит мин Аллаһ каршында мин иң яхшысы, значит мин әйбәт. Астагфирулlah. Алла гаҗәпләнеп ярамый бер кашанда ярамый. Алла Тәала андый хәлләрдән, андый гыҗиплектән, үзеңне башкалардан өстән күрүдән Алла Тәала безне сакласын һәм ерак итсен.
Бәлкем һәр вакытта үзеңне кимчелектә тот. Һәр вакытта үзеңне түбәндә тот. Үзеңне һәр вакытта күр кимчелектән, күп мөхәйлектән мин мәхрум дип, ягъни мосын эшләмим, әле аның өстенә мондый гынахта кылдым. Күрәсең, һәр вакытта үзеңне кимчелектә тот. Һәм үзеңне ди һәр вакытта хисапла. Ва ли қиями би таатиллаһи, һәм Аллаһ Тәгаләгә буйсынуда үзеңне торгыз, ягъни шушы айда үзеңне Аллаһта булган буйсында торгызуда үткәр. Ва лил буъди анил умури ллати харрамаха Аллаһу җалла ва ала, һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә харам булган эшләрдән үзеңне ерак ит. Ягъни Аллаһ Тәгалә сиңа айны, Рамазан айын шуның өчен бирде. Хәтта син Аллаһ Тәгаләгә әйләнеп кайттың, үзеңне хисап кылдың, Аллаһка буйсындың һәм гынаһлардан ераклаштың. Бу инде нинди ай? Тәрбия айы. Син үзеңне тәрбиялисең. Тәрбия кыласың, өйрәнәсең Аллаһка буйсынырга, тәрбия кыласың, өйрәнәсең гынаһ кылмаска, тәрбия кыласың, өйрәтәсең үзеңне хисап кылырга, гыҗипләнмәскә. Күрәсең, тәрбия кыласың. Ва фи һадил калима تحريك لقلوب لتستشعر قيمة هذا الشهر ومكانته. Һәм бу сүзләрдә, менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, сахабаларны шатландыру йөзеннән, чынлыкта сезгә Рамазан айы килде, бәрәкәтле ай килде дигән сүз, менә бу сүзләрдә ул йөрәкләрне селкетеп җибәрү, уятып җибәрү, хәтта шушы айның кыйммәтен, бәясен, урын белү өчен, ва азима манзилатаху, аның зур урынын белү өчен, фатахайяу له واستعدوا لمجيئه واستقبلوه بأحسن استقبال. Hatta Ramazan ayının uğrunun zor dərəcəsini bilgəç, ona əzirlənü üçün. Əzirlənəgəz. Hatta əzirlənsinlər Ramazan ayının keliyunə. Hamanı in körkəm rəvişdə qabul etsinlər. Udayyifuhu bi ahsani diyafa. Hamanı in yaxşı rəvişdə qonaq etib alsınlar üçün. In yaxşı qonaq etib alу üçün. Anladık mı? Yani konak, Ramazan ol konak. Ni için konak ol? Çünkü ol kila hem kite. Hem konakны karşı alıra kerek, hem konak etu kerek. Yani berek de harsin bilesin, onun indi zor konak ekenligin bilgeç. Bize de dünya misalını getirgende, sana mesela bik de dereceli, özüne bik de yakın, hürmetli kişi kile. Şabit. Hem sen işisen, anın kilüne əzirlənəsən, şulay bit. Əzirlənəsən, anda rizq bilende, urun bilende, hatta kişilərə də söyləyəsən, əsin biləsən ya, kim kilə, mənə falan kişi kilə, o maşallah, bizgə kiligiz, anları sizdə deyib, şulay tərbiyyəsi, kişilərə də söyləyəsən, şaqlanasın çünki sen, anın kilüne, o qonaqның kilüne, əzirlənəsən, şikan dərəcəsini biləsən, anın urunun biləsən. Aytər şeyh, فَالنَّاسُ يُبَشِّرُ بَعْضُهُمْ بَعْضًا بِقُدُومٍ أو إقبال الأمور المهمة والأمور العظيمة ليتهيأ لها ويستعد. Hem kişiler de bir-birsin şatlandıralar, bik de mühim işinin yakınlaşkan vakitte. Onlar bir-birsin şatlandıralar. Ne için? Hatta əzirlənir için. Şu şey birine əzirlənir için. Şu şey birine karşı alı için. O şahr Ramadana dayfun kerim. Hem Ramazan ayı ol bik de şərəfətli konak. ووافد عزيز على نفس كل مؤمن. Hem her müminin yüreğinde ol bik de kadirli konak. وكل مؤمن يفرح بهذا الضيف. Hem her mümin bu konak bilen şatlana. فرحه بأعظم ضيف وأكرم وافد عليه. Hem onun şatlanığı en zor konak bulu sebeple, en şərəfətli konak kilgəni üçün anı indi şunday şatlıq peyda bula yüreğində. Hatta kişiler arasında tuğanları kilə bit, ol şatlana bit. Ramazan ayı kilgeç, ol andan da qatırak şatlana. Hatta tuğanlarına qarağında da, hatta en yaxın qardaşlarına qarağında da, hatta başqa indi zor dərəcəli kişi kilüne qarağında da Ramazan kilüne ol kübrak şatlana. رأيت الشخص الكريم الذي يتمتع بالسخاء والجود والبذل والعطاء عندما يقدم عليه ضيف عزيز القدر. Әсин күрдем мо шундый кешене, бу мисал китерә инде. Мәсәлән, бик тә юмарт, шәрәфәтле кеше, билгеле үзенең юмартлыгы белән, үзенең
мал мөлкәтен хәйрлеккә таратулыгы белән, мал мөлкәтен жәлләмәүлеге белән, күрдеңме, әгәр дә аңа менә шушы юмарт кешегә бик тә кадерле дәрәҗәле кеше килсә, галил мәкәнә, ягъни зур дәрәҗәле кеше килсә, яраткан кешесе килсә, рафиу шан, аның өчен якын кешесе килсә, дәрәҗәле кеше килсә, кайфа якун истикбалуху лидайфин хада ша'ну, аның хәле ничек булыр микән? Шушы үзе яраткан дәрәҗәле кешене кабул иткәндә ничек? Ул үзе тәк тә юмарт, шулай бит? Ул тәк тә юмарт, монда тарата, моңа бирә, моңа бирә, моңа бирә. Әгәр дә аның өчен иң кадерле, иң яраткан дәрәҗәле кеше кунакка килә икән, бу вакытта аның юмартлыгы нинди дәрәҗәдә булыр микән? Фәкәйфә якуну фараху бихи, һәм ничек ул шатланыр? Ул вакытта шатлыгы нинди дәрәҗәдә булыр инде? Фәкәйфә такуну дияфатуху ла, һәм кунак итүдә аның нинди дәрәҗәдә булыр микән? Күрәсезме? Бу инде шейх мисал китерә. Әгәр дә кеше гыйбат кыла, әгәр дә мөмин кеше гади айларда гыйбат кыла, садакалар бирә, тырыша, көн сайын күпмедер булса да садака бирә, гыйбат кыларга, нәфил намазларын укырга, гыйлем алырга, Коръән укырга тырыша. Кунак килгәч, Рамазан ае килгәч, аны гамәлен эшләргә ничек күрәсең син аны? Әлбәттә, аны гамәл тагы да арта. Бөтен бүлектә дә. Коръән укуда ул күбрәк, садака бирдә ул күбрәк, урада туда, изгелекләрдә, әҗр савапларда, аның бу бүлекләрдә тагы да артып китә. Фaquluhu, һәм пәйгамбәрнең сүзе, "Кад җаакум шахру Рамадан", менә инде сезгә килде Рамазан ае. Әй фатахайяу лидияфати хада дайфил азиз. Бу хадисне, пәйгамбәрнең сүзен без ничә аңлыйбыз? Аны без аңлыйбыз. Шушы кадерле кунакны кунак итүдә әзер булыгыз. Менә аның мәгънәсе пәйгамбәрнең. Фатахайяу лиикрамихи ва лилқиями бихаққихи. Әзер булыгыз аны кабул итүдә һәм аның хакын үтәүдә. Ва хайю анфусакум лизалик. Һәм үзегезне әзерләгез, тәрбияләгез бу кунакны кабул итүдә. Ләнәһу кама аннаху яти сари'ан йадхабу сари'ан. Нишен? Чөнки ничек бу ай тиз килә, һәм шайтыр бу ай тиз үтә дә китә. فتهيئوا له وأعدوا أنفسكم للقيام بالأعمال الجليلة وطاعة النبيلة والعبادات التي يسركم أن تلقوا ربكم تبارك وتعالى بها. هم أزرلانيغز үзегезне әзерләп куйыгыз. Изге гамәлләрне эшләүдә, зур әҗр савапларны, зур хәйрлекләрне, гыйбатларны эшләүдә, торгызуда, хәтта шушы изгелекләр белән үзегезнең Раббыгыз белән очрашуда сезне шатландырсын өчен. Үзегезнең Раббыгыз белән кыямәт көне очрашкач, менә шу гыйбатларыгызга карап, гыйбатлары сезне шатландырсын өчен. Бу бит безнең аятьләрдә килә. Кыямәт көндә уң кулга бирелгәч, кеше шатлыгыннан нишли? Карагыз, мине уң кулга бирде, укып кара, менә аша һәм кешеләргә күрсәтеп бирә. Кара минем изгелем, кара минем уразам, кара күм ураза тотканмын, кара күм мин намаз укыганмын, кара инде, кара дип шайтыр нишли? Кешеләргә күрсәтеп йөри. Шатлана, шатлыгыннан. Син дә шатлангач бит нишлисең? Шу шатлыгыңны башкалар белән уртаклашасың килә, шулай бит. Искә төшерәсең, мәсәлән, хәтта кешенең малае туа, баласы туа, нишли башлыйсың? Минем малай туды, минем бала туды. Шатланасыңмы, юкмы? Мин өйләндем, машалла дип. Шатланасың. Шу шатлык белән башкалар белән уртаклашасың килә. Менә кыямәт көнендә син изге гамәлләрен сине шатландырсын өчен, сиңа шатлык кертсен өчен, инде син хәзер эшләп куй. Шушы фурсатны үткәреп җибәрмә.